Күзле күңел күзгісі. Күзле фикер йозағына сүз ашқышы. Жанлы сөйлем, ихлас аралашу, күзгә күз қарашып тапшыруында. Бу дөньяда матурлыклар кайдан? Меңдә бер кат күңелләремдә йөгертәм. Бәлки, саф һавадан, зәңгәр күкләрдән, бәлки, җәйләрдә аткан гөлләрдән, бәлки, изге күңелле кешеләрдән, яки серле күзләрдән, якты көннәрдән, ялгансыз сүзләрдән һәм сөйкемле кешеләрдән. Ярый әле дөньяларда сөйкемсезләргә караганда сөйкемлеләр, караңгы көннәргә караганда якты көннәр күбрәк. Уйларыма аваздаш бүгенге кунагымны сезгә тәкъдим итәм. Күзгә күз карашып тапшыруның чираттагы чыгарылышын тәкъдим итә. Аның авторы һәм алып баручысы мин Зифа Нагаева. Якынрак килегез. Без башлыйбыз. Туган тел дулкыннарына килгәнсез. Кунагым Башкортстанның һәм Татарстанның ат казанган артисты, яраткан җырчыгыз, тынгысыз, булдыклы, чын-чынында да әйтеп үткән сөйкемле йөзләрнең, якты күңелләрнең берсе ул Дамира Сәйтова. Сәлам юлладым, хәерле сәгатьтә дип эндәшәм телевизор караучыларыбызга һәм Дамира сиңа. Исәнмесез? Кәйфләрең шәпме? Саумысыз? Кәйфләр Аллага шөкер, бик матур, бик шәп. Әле генә шул тиклем матур сүзләр белән башлап җибәрдегез безнең программаны, Зифа апа. Бу сүзләр миңа да кагылышлы, бу микәнни дип мин дулкынланып киттем. Шуңа рәхмәт, рәхмәт. Җирнең без белгәнрәк ягын матурлау әлбәттә сәнгать юлы. Син инде үзеңнең бер карасаң яшь кенә күңелең белән, бер карасаң байтак аралыкта үткән иҗади юлларың белән эш майтарып өлгергән ханымнарның берсе. Инде актриса буларак та, җырчы буларак та телевизор караучыларыбызга, тамашачыларыбызга күптән инде танышсың. Әйдә әле күңелгә ерак якларны якынайтып, Илеш юлларына чыгабыз да, үзеңнең бала чак дип аталган җырларың бик яратам мин синең ул җырыңны, бик популяр да. Шул якларга юл алыйк та, син турашчы кызы, Илеш районы кызы, әти-әниең җырчы, пионер вакытын, комсомол вакытын, партия вакытларын горур үткән җаннар, ике малайдан соң теләп тудырган кыз бала. Ничек хәтерлисең кичкенә чакларны, абыйларыңны һәм үзеңне шул кадәрле син инде тансык кыз бала булып туган елларыңны, җырлы, матур гаиләдә үскән чакларың. Минем чынлап та балачагым искитмәле бәхетле булды дип әйтә алам мин. Чөнки беренчедән без авыл балалары һәр вакыт табигатьтә булдык. Икенчедән әти-әни, үзеңнең йортың, авылың, безнең гомумән торачы авылы ул шул тиклем матур җирдә урнашкан Илеш районының. Таулар арасында үзенең бәләкәй генә елгасы да бар эшле. Элек инде без бәләкәй чакта зур күл булып торган, аның буасы да була торган иде. Шуңа күрә искитмәле табигатьле торачы авылында туганмын мин. Минем өчен дөньяда бүтән бер генә изге җирдә юктыр, шул авылдан башка. Чөнки анда кайтып мин үзем яңадан яши башлар өчен кебек менә энергия алып кайтасың. Шул хатирәләр искә төшеп тулыланып киләсең иде менә шәһәргә кайтсаң. Авылыбыз зур түгел, кечкенә. Мәктәп еллары бит инде иң бәхетле еллар. Гел аны сагынып искә алабыз әле, укытучыларымны күрсәм дә. Һәрбер дәреснең ниндидер бер мизгеле истә калган. Гомумән без класста бик әз генә бала укыдык, шуңа күрә һәрберебез бер бөртек, бер менә теге әлеге бүгенге көндәге кебек зур ниле балалар, күп балаларлы класс булмагач, без 4 бала, 4ебезгә дә шул тиклем зур игътибар булган дип искә алам инде. Шуңа күрә син анда беренче кашып та кала алмыйсың. Укыттылар безне, менә һәрберебезне үзенең махсус укытучысы булган кебек менә безнең укытучыларыбыз. Шул мәктәп елларына кадәрле минем азрак кына алган белешмәләр буенча синең кичкенә чагың бик шымыр гына кыз булгансың. Һәм инде шулай ук ике
малайдан соң көтеп алган кыз бала булгач инде җырлы гаиләдә барында күреп үскәч, син кичкенә чактан ук мич арасыннан чыгып кына Концерт куя идек. концерт куеп, ничек хәтерлисең үзең шул чакларны? Ой, әйе, әлбәттә хәтерлим. Безнең әткәй эштән кайта иде дә, маллар карап керә иде дә. Менә аның да теге әнкәй әйтә иде инде. Кулыңны юдыңмы соң әле гармуныңа барып тотындың диде. Гармунын алып уйнап җырлап ала торган иде менә. Ул аны шулай күңеле кушкандыр инде. Ә миңа ул шундый шул тиклемдә шулай тиеш кебек итеп кабул ителә иде. Көндә кичкенә ул гармунын ул уйнап җибәрә торган иде. Әнкәй бит инде ашарга пешерә кухняда. Ул җырлап җибәрә иде. Мен шуларны ишетеп үскәнбез инде. Шул җырларны әлдә алар җырлаган димен мин. Ул сугым машларындагы җырлар, әйбет, алар бит безгә сеңеп кирип калган шул балачакта. Кырыйдан гына карап утырсак та, барысын да күреп утырганбыз. Ишетеп, ул шушы мәлләр минем күз алдымда нык сакланган. Шуннан инде сез әйтәсез, җыр гына кыз булгансың дисез. Әйе, чынлап та җырда булганмындыр, чөнки ике малай белән үскәнмен бит инде мин күбрәк абыйлар белән. Аннан соң бик иркә. Менә иркәгә кадәрле әле телевизор караучыларга кызык булачак. Дамира кичкенә чакта әнисе иртә эшкә чыгып, басуларга абыйларың сине әнеңә имезергә итеп киткәннәр. Шулай бит. Аннан кире алып кайтканнар. Аннары ул вакытта әлбәттә син үзең бит инде хәтерли торган түгел. Аннары әле син бер заманны яшел күлмәктә, яшел яулык белән яшел чөгендер яфраклары арасында басуда югалгансың бер ярты сәгатькә. Шуны ничек дип сөйли торганнар иде әнеңне? Ана инде гел сөйли торганнар иде. Чөнки алар үзләре шул ахирәте белән Зәнфир апа белән булганнар инде шул чөгендерне бүлеп бирә иделәр бит инде рәт-рәтләре белән. Рәт-рәтләп шул алар күрше генә булганнар. Аны Зәнфир апа гел мине күргән сән, яшел яулыклы минем кызым дип көлә торган иде инде. Шуңа ул онтыла торган түгел. Ул хәтирә. Чынлап иртә йөргәннәр бит инде әнкәйләргә, алай безнең кебек 3 ел теге декрет отпускысында утырмаганнар бит инде алар. Шулай мине яшел үзе тегә торган иде күлмәкләр, яулыклар ишетеп теккән дә инде, матур итеп киендереп алып барган инде, утыртып куйган, үзе эшләп киткән бит инде. Мин мөкәйләп кергәнмен дә киткәнмен шул. Шул чөгендер арасына. Шулай дип сөйлиләр инде. Менә кычкырабыз, тавыштана да юк. Утыра ди чөгендер арасында уйнап яфрак белән. Тапканнар инде шунда. Аннары абыйлары үсә төшкәч, сине инде теге әлеге кебек багажник дибез бит инде булмаган бит велосипедларда сиңа әрҗә куеп, шул әрҗәгә абыйлары утыртып йөрткән булганнар. Ана да гел сөйлиләр алар абыйлар. Гомумән инде ул агач арбага утыртып сине амбарга төшә торган идек, әнкәй кырына дигән имезергә. Аннан кире алып менеп китә идек дип инде шуннан теге алар бит малай кешеләр, аларның велосипедләре бар, аларның уйныйсы килә. Өйдә утырмый бит инде карап. Нык кызык вакытлар була торган инде ул балачакта. Ул су буенда уйнауларны әйтәсең, иртән чыгып китә идек. Анда су керәбез, кап-кара булып шул теге безгә бит инде горкалар юк хәзергә. Бакатаны чыкканча. Я, аквапаркта кебек горкалар юк. Безнең өчен горка теге глина яр, глинадан. Аны без су сибеп шомартабыз да, инде шуннан утырып шуып чыгып китәбез. Шундай бәләкәй чаклар үтә-үтә мәктәп еллары бай ук кирип китеп тә барасың, үзең бик сагына торгансыңдыр әле. Мин шуңа күрә дә артка табан чигендердем чаккына, кичкенә чакларында бик кызык шук кыз булгансың. Аннары мәктәптә гел бишлегә укыган Дамира. Менә син әле тормышта мин сине ничә еллап беләм. Бик ул кадәр күп тә беләм дип әйтә алмыйм, ләкин күзәтүләрем саклангычсың син. Син дә табигый матурлык кына түгел, ичке матурлык бөркелеп тора. Чын-чынында бер минем генә уем түгел. Синең белән аралашучылар, сине яраткан, җылларыңны яраткан җаннар барысы да әйтәләр. Тәрбия ягы бик матур алынган, әти-әниннән җыр да аннан күчкән, җырлап үскәнсең гаиләдә, мәктәптә менә 4ле алган, 3ле алган көннәрдә үзгәрә торган идең. Ничек ул менә гел 5легә укыган вакытта, мин әйтер хәлем юк, үзем дә 5легә генә укыган, 8нче сыйныфка кадәрлек төрле уйлар була. Ничек әллә инде бик җиңел бирелдеме сиңа уку? Авыр бирелде дип әйтә алмыйм мин. Миңа җиңел бирелде ул чынлап та уку. Әмма ләкин әгәр дә менә без 4 бала бит инде. Аларның берсе җырчы Зилә Мусина, әйбет ул да бик әйбәт укый торган иде. Шуннан үземнең ике туган без инде без Альмира, шуннан бер егетебез Илсур була торган иде. 5легә генә укысы килә торган иде инде. Ул уже синдром отличника дигән әйбер бар бит хәзер, шул булган микән? Гел 5ле булсын. Хәтта 1нче класска кергәч, ниндидер курку әле ул вакытта аңлап бетермәгәнмен бит инде. 1нче класста укыйм. Җәй җиткән җәй вакыты иде инде исемдә. Мин уйланып утырам икән инде менә. Мин әйтәм, әгәр дә мин
ярый әле менә беренче классны 5-кә генә биттем. Яңадан 5-легә укымасам укытучы була алмыйм бит. Миңа укытучы булырга кирәк. Шул тиклем ярата идек беренче укытучыбызны. Хыяллана идең беренче укытучы булырга. Беренче укытучымны яратканнан килгәндер инде ул шул чаклы. Минем балалар белән эшлисем килә иде. Беренче начальник класслар укытучысы. Авылда мәле беренче укытучы. Авылда яшим, начальник класслар укытучысы булам дип хыяллана идем. Укытучың әле авылда яшиме? Авылда яшим. Мәсәләмдә юлыйганы ишетеп торсын. Зур рәхмәт туган телне караса. Укырыйлар инде безнең алда туган телне. Инде мин 3-ле алганымны бик хәтерләмим. Булды микән 3-ле алган чакларны? 4-ле алсам, 2-ле бер булмадымы? 2-лене юри генә куйганы берсе бар иде. Аны да минем абый куйды. Кызыгышың генә. Кызыгышымны инде. Гел 5-ле бит инде без телибез, бит. Менә алай гына булмый ул, менә 2-ле дип нәрсәгә куйганын да исемдә юк инде. Литературадан идем ул. Аннары шу кадәрле матур укып, мәктәпне кызыл дипломга тамамлап, син ничектер төрле юнәлештә үзеңне сынап карарга капыл бәргәләнүләр башланган. Булды, Профтехучилищеда бию ансамбльдә биюгә бик сәләтле булгансың һәм тартылгансың. Анда барып өлгәшүләрең. Аннары ул шакларына азрак кына сөйләп алырсың. Яйгыр дип аталган ансамбльдә йөреп алгансың. Ничек булды анда барып эләгү? Дамира, нишләп ул карар кылынды анда шу училище даирәсендә калырга? Шулай булды ул, чөнки без 9-нчы класс белән тамамлана бит инде, безнең бит урта мәктәп түгел иде авылда. 9-нчы класстан соң күрше авылга Исәмәткә барырга кирәк инде, 10-11 классларны укырга. Мин шунда киттем, бер атна укыдым. Шуннан шушы 2 туган минем сеңлем, туганым бит инде, Альмира кайтты да, ул әйтә инде, менә мин Яркидә укыйм, анда беләсеңме, шундый ансамбль бар, Яйгыр халык биюләре ансамбле. Шул тиклем мин уже анда язылдым ди, йөриячәкмен ди. Анда җырларга да була, концертларда куялар алар. Но иң мөһиме шул биергә өйрәтәләр, шул тиклем көчле ансамбль дип сөйләде инде. Бу миңа шул тиклем кирип калды. Аннан соң ди, әнигә 10-11-не укыйсың да, тагын кая барасың? Монда инде укыйсың да, бийсең дә, җитмәсә үзең өчен һөнәр дә аласың дип бит инде. Мин шул сүзләрне киртләп куйдым. Икенче атнаны укып йөрим, түзмәдем, барып карыйм әле мин итәм. Дәрестән соң формаларымны да салып тормадым элек, без бит инде форма киеп укый торган идек. Яркигә киттем, бардым, туганымны таптым, я давай күрсәт мин итәм. Нинди ансамбль бу? Хәзер дәресләр беткәннән соң кирдек, алар барысы да танцевальный зал бит инде шундый бастылар, хореография дәресе башланды, станокта алар. Кызыгып карап тордым да, мине дә алгызал дип мендем дә бастым. Шул формаларым белән биеп йөргәнем истә әле. Шулай, менә шушы биюгә, җырга булган сәнгать юлына башлангычы шул шишмә башы шул булып чыга. Авырлыклар сындырмады, була белдең түзен. Син лайыклы каршылыйсың гомереңнең көзен. Сөйклем дип дәшүшең бар, әнием дип әйтүшең бар. Нәнәй дием, üzülüp сагынып килүеңне көтүшең бар. Дамира, аннары синең бер генә имтихан белән БДУга кергәннәрең һәм шул аралыкта озакта көттөрмичә тормыйча сәнгать академиясе бер юлы 2 белем, югары белем алып йөргәннәрең хакында сөйләп үтми мөмкин түгел. Менә бу хакта бу инде синең чын-чынында җитлегеп студент тормышына чылганып китүләрең. Чынлап та бер генә экзамен белән кирдем, чөнки кызыл диплом белән тамамланды училище. Һәм шушы специальностьны дәвам иткән очракта бер генә экзамен бирәсең дә, аны 5-легә бирсәң, кирип китәсең. Менә шул ягы тарткандыр инде. Аннан соң ул вакытта мин инде сәнгать дөньясы белән таныш идем, чөнки абыем да, җиңгәшәм дә, алар сәнгать дөньясында эшли иде. Аларны карап, алар белән аралашкан артистларны карап, ничектер үзем өчен мин дә шулай булырмынмы? Бик җиңелдән түгел бу тормыш дигән уйлар да кергәнлектән, үземә ниндидер бер җиргә якын профессия сайлавым шул булгандыр. Шуңа күрә инженер-технолог по швейной промышленности дип атала инде безнең ул специальность. Карале инде дизайнер булып китәргә мөмкин булыр иде. Чөнки сәләтле кеше иҗат бит инде ул, иҗат. Ул да иҗат, Мин анда
шул чынлап та иҗат кешесе буларак кабул итә торган иде укытучыларым да. Диплом эшендә теге башкорт халык костюмнары бирделәр сиңа ул якынрак дип. Театр белән эшләрсең, халык белән эшләрсең дигән менә шундый. Алар мине шулай кабул итте иҗат кешесе буларак күбрәк. Не булды? Нәүрүз гүзәле булды бит ул 98нчы Менә шунда син гран-при яулап, инде ул вакыт өчен ул бик билгеле конкурсларның берсе. Шулай иде. Бөтен гәзитләрдә, журналларда төшерделәр безне. Синең адына фотосурәтләрең таралып, киң таралып, әнә шунда Дамира Саитова исеме барлыкка килде. Башкортстанда бигрәк тә шулай, мин хәтта хәтерлим шул вакытларны. Һәм Дамира бигрәк тә шул һәрберсе этәргеч булган, һәрберсе шулай ук БДУда укуңда, сәнгать академиясында килә син Нур театрына эләгү. Кайчандыр җырың да, биюең дә бергә шунда барысы да менә синең бөтен әйләнеп килеп шушы тормышыңның ничек дип әйтим, кыйысы шунда килеп ничек эләктең Нур театрына? Эләктең дигән сүздә дөресте биреләдер сорау буларак, чөнки ул вакытта бик башкорт драма театрының гөрләп эшләгән чаклары, Нур театрының билгеле генә кешеләр, санаулы гына артистлар барлыкка килә башлаган чак. Килешәсеңдер, оешкан чагына. Шулай чынлап та. Менә шушы Нәүрүз гүзәле бәйләгәндер дә инде Нур театрына. Чөнки анда менә шушы җиңүдән соң менә Урал Рахматуллович иде бит инде анда Гирфатуллин директор, ул жюри әгъзасы буларак. Дамира, менә мин сине тыңлап тордым да, синең тавышың да ошады, телең дә бар, татар телең дә бар. Бәлки сиңа сәнгать институтында укыргадыр, безнең театрга эшкә килергәдер дигән аның шушындый карары, тәкъдиме минем шулай ук менә минем бер җиренә кереп утырып калды. Аннан соң Айрат белән очрашуыбыз, шулай ук ул вакытта Нур театрында эшләде бит инде. Мин Радик Динәхмәтов белән эшләп йөрсәм дә, риваять төркемендә эшләп йөрсәм дә, ул вакытта бик еш кына Нур театрына керә торган идем. Ул Авангард бинасында, әйбит, оешкан иде ул вакытта. Шунда кереп, җырлар яздырып, яңа җырлар эшли башлау, Нур театрының актерларын күрү, танышу, шул бәйләгәндер инде гомумән. Шуннан соң мин бер дә уйламыйча Нур театрына эшкә килдем. Эшкә алдылар һәм шул ук елны укырга кирдем параллельно. Болай инде. Инде менә үзең алдан әйтеп киттең, Нур театры хакында әле тагын берникадәр әйләнеп кайтырбыз. Яшьлекнең янып торган чаклары, матур вакытлары калдылар бит инде ул училище заманында да күз төшермәде беркемдә дип әйтсәң инде бөтенләй дөрес булмас. Үзеңнең беркемгә дә күзең төшмәде дисәң, Дамира хәтле Дамираның серле күзләрен ник бер кемне дә күрмәгән. Алай булмый бит инде диярләр. Шулай да Айратка кадәрле булган вакыт аралыгында мәхәббәт чәчкә аткан чырларда калган ярлар, калган матур хисләр, Илештәме, Уфадамы аерылып калганнары Дамирадан. Бу хакта нинди аралыкта гына безгә серләрен шиша аласың? Күпме безгә аз гына тәмле генә әйтеп әйтә аласыңмы? Әлбәттә инде үскән вакытлар, беренче мәхәббәт кебек, бәлки алар ниндидер бер яну булып кына хәзер истә калган. Яну буларак кына. Шул тиклем дә укуга бирелгән бит инде кыз бала буларак. Артык без ничек дип әйтим инде, мәхәббәт утларында янып йөргән исләмим. Әмма ләкин егетләр бик күп була торган иде инде, күз төшергәннәрен дә сизә торган идек әлбәттә. Ниндидер ул вакытта мин тәкәбберрәк тә булганмындыр бәлки, сер бирмәс идек. Менә шул турыда сорауда бирегә утыра идем. Катгый рәвештә күңелләрен китеп, күңелләрен кайтарып калдырган егетләр булгандыр. Булды. Ярар, кичерсеннәр. Мин аларны күрәм. Тапшырудан файдаланып. Гафу итегез инде дияргә тиешмәбез. Аллаһка шөкер, барысында гаиләләре матур, без дус булып очрашкан сайын гаиләләре белән дә аралашып яшибез. Алай баш югалтулар юк иде бездә. Синең күңел миңа калса хисләргә карата да бик җитди карашта булгандыр. Элегректән, чөнки дә сез Айрат белән дә 5 ел дәвамында дуслашып йөргәнсез. 6 булды бу гаилә Зифа. Хәтта 6 да булып. Моның сәбәбе нидә? Әллә ялгышмаммы дип уйланулармы? Бәлки ул чын-чынында ул минем кешеме, тормышым буйлап атлый торганмы? Әллә инде бер-берегезгә шулай ерактан акрынлап якын килү булдымы? Әллә кыюсызлыгы ныграк алда килдеме Айратның? Барысы да менә ниндидер никадәр булгандыр бу сез әйткән хәлләрнең. Чөнки беренчедән безне иҗат таныштырды бит инде. Шул иҗат дулкынында, шул иҗат ошагында яндык без, җырлар эшләдек ул вакытта күп. Ничектер семья кору дигән уй булмады. Әмма ләкин
бит инде хатын-кыз ул бигрәк тә гаиләгә тартыла. Минем исемдә инде ул вакытлар. Инде 6 ел бергә йөрибез дип уйлыйм бит инде бит. Ничек булыр икән, без өйләнешербез микән, юк микән дигән уйлар да була торган иде. Аннан соң шау-гөр килеп гастрольләргә барып кайтабыз бит инде, тулы заллар. Шундый теге дулкынланып кайтып керәсең дә үзеңнең бер бәләкәй генә почмагыңа әнкәйткә юк бит инде ул вакытта. Төрле вакытлар була торган иде. Айрат килеп озата торган иде. Тәрәзәдән аны озатып каласың бит, мин карап калам да тып-тын. Беркем дә юк синең бүлмәңдә. Сиңа инде хәзер 26 яшь. Әйбәт, 25 тирәләре менә булганда да менә шушы гаиләгә тартылу, үзеңнең учагың булу, андый теләкләр була торган иде инде. Ләкин мин бит инде кыз бала буларак, әйдә Айрат миңа өйлән дип әйтә алмыйм. Ул да үзенчә уйлангандыр инде. Сайлангандыр да бәлки егет буларак, кем белә. Намира менә хәтта җырат итәм үзем сүзләремне бүлеп әйтергә, син күбрәк миңа калса яши ныграк яратып киткәнсең Айратны. Күбрәк акылга таянып, аның матур холык-фигылен күрә исбат итә үзеңдә аша укый китап битләрен укыган. Шулайдыр, Миңа калса син үземә ул хәдәрлек ала алмыйм үз өстемә. Акыл алданрак, менә без аның белән бергә булсак, язмышым бәхетле булыр дип, аннан тора, бергә җырлый, ныграк гашык булып китүләр. Алай түгел микән? Шулайдыр да әйе, ул минем чынлап та без Айрат белән бер-беребезне күрдек тә, үлдек тә дип әйтә алмыйм. Менә шулай. Минем әле аңа әйткән вакытларым була. Эй, Айрат, бигрәк инде синең хатыныңны, менә жәллим мин синең булачак хатыныңны дип әйткән вакытлар бар иде. Була бит инде тормышта төрле чаклар. Күпме еллар синең белән янәш, кул бирешеп бергә атладык. Тормыш сынауларын бергә үттек, шатлыкларны бергә бүлештек. Тик син, гомер юлдашым, тик син, җаным җанашым. Тик син, бәгырем, гомер буе сөяр кадерле. Инде матур итеп ике бала үсә, балалар шундый берсе кыз, берсе ул бер-бер артлы булдылар. Бигрәк тә әйтеп үтәсе килә, җырлы гаилә буларак бер-берегезгә нык терәк таяныш булу, ул инде синең җырларың Айрат язган җырлардан тора. Күбрәк репертуар, күбрәк туплана һәм бу билгеле. Шушы яклап та бер-берегезне бик тулы иткән гаилә булып киләсез. Бик теләп чакырган идек тә соң инде Айрат, әлегедә баягы җегет кешене сүзен алырга теләп караганда да булдыра алмадым. Телевизор караучыларыбызга да кияүне дә кияү итеп чакырып, утыртып сөйләндерәсе иде бераз гына. Зифа апасының белә ишенде ул, инде сораулар бирергә мөмкин юк дигәндер. Әлбәттә аңа шулай да Айратка да синең өчен, синең җырларың өчен матур еллар тамашачыларыбызга биргән сәнгати күңелләрегез өчен рәхмәт әйтәсе килә. Әлбәттә. Нур театрында уйнаган рольләр бит инде син гүргә керерсер иде дә Диләрәйлә 2-1 гүргә керерсер 2 үтте, аннары ул кайтты да туй алдыннан кайсы рольләр уелып калды күңелләреңдә, кайсылары алар төрле сыйфатта, төрле характердагы рольләр, образлар, шул турыда да Дамира. Гомумән, ул театр дөньясы шул тиклем кызыклы дөнья. Җыр сәнгатендә, син җыр өстендә эшләсәң, монда син бөтенләй икенче кеше язмышы өстендә эшлисең дип әйтсәң дә дөрес. Бик үзең өчен күп сорауларга җавап таба торган җир ул театр. Миңа калса, тормыштагы сорауларга җавап таба торган җир. Шуңа мин бик рәхәтләнеп эшлим анда. Һәм үземнең образларымны да барысын да яратам. Менә күп вакытта бездән сорыйлар, кайсы рольләреңне нык яратасың, кайсын яратмыйсың дип. Яратмаган рольләр булмыйдыр, чөнки аның өстендә шул тиклем озак эшләнә, ул шул тиклем туа, менә күңелдән туа бит инде, шуңа күрә барысы да яратыла. Әмма аерым үзең өчен бик якын булганнары бар инде, сер түгел. Мәрзияне дә яратам, бер сүз дә әйтә алмыйм, шул тиклем яратам. Үзем өчен ниндидер бер ачу булган йолдыз образы, ул Хайвахитның туй алдыннан дип аталган спектакльнән. Безнең баш режиссерыбыз Ибраһимов Байрас Надымулы куйды аны.
Менә анда мин үзем өчен ниндидер ачыш булдым, үзем өчен үзем ачыш булдым. Чөнки гомергә дә мин кеше арасында чыгармаган хисләремне чыгара торган образ ул. Һәм шул тиклем рәхәт. Без бит тормышта өйрәнгәнбез. Өйрәнгәнбез дип түгел инде. Менә ничектер үзеңне ничектер тотасың. Синең Шикләр куярга, шикләр куярга өйрәнгәнбез. Тамашачы өчен без ниндидер уже образ буларак тупланганбыз. Әгәр дә син икенче төрлерәк үзеңне күрсәтә башласаң, җырчы буларак, әйме, бәлки тамашачы сине кабул итмәскә дә мөмкин. Ә театрда син нинди генә булсаң да сине тамашачы кабул итә, чөнки ул син түгел дип кабул итә, чөнки ул шушы образны син күрсәтәсең. Һәм шунлыктан да ул образны чыгарганда бит синең үз хисләрең чыга. Шул ягыннан нык рәхәт образ дип әйтер идем Йолдызны. Ул миндә яши икән, шуңа күрә мин үземне ачыш, үзем өчен ачыш дип тә әйттем. Аның менә шушындый нык булуы, лидер булуы, хисләрен ничектер үзенә үзе йомып торучы булмавы ничектер якын. Рәхәтләнеп уйныйм ул образны. Һәм ниндидер сәхнәдә дә, театр сәхнәсендә дә үземә иркенлек тою өчен миңа бик ярдәм иткән образ булды ул, ролем булды. Уйныйсы килгән образлар кала киләме күңелдә шулай да? Кемнедер уйнар идем дип. Юк, ничектер юк. Хыялланган образларың юкмы? Юк. Уйнарга идем. Менә кемнәрдер Хәлил Галиябанулар буласы килә, кемнәрдер Рәйсә Фәйзиләр буласы килә, Фидан абыйларга, Нурия Ирсаевларга карап дибезем име. Синдә юкмы хыяллар, образлар? Бәләки чакта менә алар карыйсың бит инде Нурия апаларны, Фидан абыйларны карап, шулай булып уйнасы килгән чаклар бар иде. Хәзер инде ничектер мин реаль карыйм. Миңа 18 яшь булса, әлбәттә мин ул Галиябануны да, Рәйсәне дә уйнасым килер иде. Андый образларны да хәзер үз яшеңә барып, барыбер безнең яшьтә мин инде ничектер булыр әле дигән өмет белән яшисеңдер, хыял белән. Була инде андый рольләрдә әле алда бик күп матур рольләр булыр дигән ышаныч белән яшәгәч, менә шул образны мин уйнар идем дип хыялланып утырганым юк. Күпләр Нур театрында байтак кына үзләрен күрсәтеп, җыр юлыннан китеп бардылар. Бер араук вакыт халык синең хакта да шундый фикерләр юллап өлгерде. Дамира китте җыр юлыннан. Актриса буларак инде башка рольләрдә уйнамастыр. Менә сәнгатьнең башка ягын сайлады диделәр. Һәм син азрак кына бәби алып кайткан вакытлар аралыгында туры килде һәм Нур театрыннан китеп торырга туры килде. Бик Сиңа менә шул вакытны ничегрәк син кыскача аңлата аласың тамашачыларыбызга, телевизор караучыларга? Әлбәттә инде ул вакытлар Әллә чынлап та китим микән дигән уйлар җырны өстенрәк куеп китим микән дигән уйлар бар вакыт идеме әллә чынлап та? Вакыты белән чыга инде, төрле вакытлар була бит инде. Әллә гастрольләр белән генә, җыр белән генә эшләргәме, яисә җырны бөтенләй ташларга дигән ой булмый инде ул. Белмим, әйтә алмыйм дип апа-сорауыбызга. Димәк, Димәк, әле синең булмаса да, элегрәк вакытларда андый катгый рәвештә дип әйтергә кирәк, кылыңнан карар, ләкин синең күңелдә ике юнәлеш һәр вакыт бер-берсе белән параллель, әле берсе алга йөгерә, әле берсе алга йөгерә, бер-берсен калдырмаска тырышучанлык та бар. Шулай бит. Аннары синең холкыңда бер матбугат битләрендә булай дип җавап биргәнсең, интервью алган вакытта минем холкымда аз гына ялкаулык бар, аз гына таркаулык бар дип. Бар. Менә буларга ничек аңлата Дамира? Ялкаулык бар инде, бар дип апа яшерәсе түгел. Әмма ләкин менә шушы Нидән гыйбарәт икән ул синдәге ялкаулык? һәр Һәр вакыт пөхтә, һәр вакыт чиста, һәр вакыт алдыңгы булдыклы. Дамираның кайсы ягын үзе шул кадәрлек каты итеп әйтә ала икән үзе турында ялкаулык бар дип. Шул ук җырлар мәгънәсенә чыгып та әйткәнмендер инде ул интервьюда. Чөнки минем озак кына миндә җыр озак кына ятырга мөмкин. Менә бүген алдым да кешеләр бит бар шундый, кешеләрне күреп әйткәнлектән менә мин алай эшләмим. Алар менә тоталар да, эшлиләр дә, чыгаралар да, күрсәтәләр дә, таныштыралар тамашачыны тиз генә шул җыр белән бит. Ә мин җырны алам да, миндә ул ята, мин аны уйлап йөрим. Аннан соң фонограммаларны берничәне эшләтергә мөмкинмен. Берне эшләтәм, миңа ошамый, икенчесен эшләтәм, ошамый. Менә исемдә җырына килгәндә шулай булды. 3 фонограмма эшләттем. Шуннан соң гына өченчесен генә кабул итеп, аны менә клип итеп чыгарулар ниндидер озын вакыт
эшендә эшләнә. Шунлыктан инде ялкаумын дигәнем дә Таркаулыгы да шул якка койрыгына утырамы? шулайдыр инде. Аннары укытучыларың турында шундый матур истәлекләр башта ук барлап киттең укытучыларыңны да һәм шулай ук сәнгать академиясы хакында әйткәндә дә җае чыкканда булай да син әйтергә генә торасың, туры килгәндә рәхмәт сүзләрендә жәлли торган җан түгелсең, ләкин син шулай ук бер минем белешмәләрдә булай дип җавап биргәнсең бер матбугатта дип әйтергә кирәк. Урыс телендә әйтсәк, кумирларың бармы дигәч, не надо создавать, урыс әйтмешли кумиров себе дигән әйбер. Әле килешәме Дамира шул фикерләр белән һаман? Әле килешә, әйе. Бала чактагы кумирлар булмый калмый. Бала чакталар бар иде. Һәм ничектер яңадан менә тормыш итә үзең өчен нинди дә кумир шул чынлап та шушы сүз фикеремдә кала, кирәкмидер. Бәлки кирәктер. Менә минем карашым шулай инде. Кумир, кем синең кумирың дисә, бүгенге көндә мин шарт итеп кенә әйтә алмыйм. Элегрәк синең девизың булган бирешмәскә. Шулаймы? Хәзерге көндә нинди девиз белән яши Дамира? Әле дә шул девизымнан калмыймдыр, әлбәттә бирешмәскә. Бирешмәскә. Хәзерге көндә бигрәк тә, чөнки безнең шул тиклем вакытыбыз тиз үтә, шул тиклем эшебез күп әйбит. Менә шушы тормыш мәшәкатьләре белән буталып, ниндидер үзебезнең алга барышыбызны туктатмаска дип бирешмәскә, алга барырга ул һәрвакыт чынлап та девиз булып яши. Син артык нык кычкырып торган начар кешеләр ягында бөтенләй исемең, шәрифләрең бер вакытта да телгә алынмый. Начар комментарийлар анда Инстаграмнарда, контактларда бер вакытта да Дамирага кагылмый кебек, бәлки мин күрмәгәннәре генә булса да юктыр дип уйлыйм, иманым камил. Аннан шартлатып кайдадыр гайбәт чәйни торган җирләрдә Дамира юк, нишләптер гел дөрес, гел саф, гел чиста, айрат әле менә тапшыруга да киләсе килми шып кына, үзенең эшендә генә акыллыгына әйтеп, дөнья көтештә икегез дә шул яклап, чын-чынында үзеңне бөтен яклап та шундый дөрес кешемен. Бөтен җиремдә чын, сафмын. Үземнең күңелем иркендә, үзем генә шулай куелганмы син? Чынлап та үзең хакында син бу хакта нинди уйлар йөртәсең икән? Үзең турында нәрсә уйлыйсың дисез инде? Алай әйтсәм, син башка төрле, син конкрет рәвештә шул син әйткәнчә сорау бирсәм, син тайпылачаксың минем сораудан. Мин менә теге нишләп син бер җирдә дә юк. Гайбәт сөйләмиләр. Кайбер вакыт кайбер кеше әйтә бит, кызык та булмый китә. Хәзерге заманда пиар дигән әйбер барлыкка килде бит инде. Хәзер бит инде гайбәт сөйләсә, кайберсе әйтә инде, "И, җаным кия, менә минем хакта шулай язганнар, аның хакында шулай язганнар. Мин фанаты, ул кеше, ул йолдыз хакында шулай язганнар." Шуннан кайберсе шулардан кызык таба, шул мине яшәргә кыздырып җибәрә ди. Күп очракта әлеге заманның шаукымы, ниндидер менә шундый. Сиңа Мин инде үземне сез әйткәнчә дөрес, бөтен яклап та дөрес дип әйтә алмыйм. Чөнки мәсәлән дөрес булмаган яклары кайсы ягы дә ялга мин. Ул инде бөтенләй дөрес түгел, Дамирага кагылмыйдыр шул. Аннан соң ничек дип әйтим? Бөтен кешегә дә ярап итеп булмый торгандыр ул, Зиф апа. Гомумән гынаһым бар дип уйлыйсың бу дөньяда. Бардыр инде нишләп булмасын. Дырсыз гына әйтә аласың, әллә юкмы? Юк, мин гөнаһсыз кеше дип әйтә алмыйм инде. Бар инде булмыйча. Аны бүтән җирдә булса кырынрак эшләрең бармы дип сорыйлар. Мин сиңа әйтергә хәтта базнат итмим бу сорауны бирергә, чөнки син минең күз алдында менә чынлап та мин үзем сорауны ничек биргәнмен, сине мин үзем дә шулай таныймын. Әмма шулай да менә социаль челтәрләрдә син бик лентаны йөгертеп утыра торган кеше түгел. Анда да син бик сирәк. Шулай шул. Анда кызганычка каршыдыр бәлки, Зиф апа. Ана шул мин шул наптанак ялкамын. Шуңа күрә теге тоз салучылар, әрнәгән җирләргә тоз салучылар күбрәк теге көндә менә шулай итеп утырган вакытта менә шулай үзләрен кыздырып теге лентаны әле булайга, әле тегеләйгә, шунда минут сайын килеп чыкса Дамирага бәлки иләгеп торыр идер инде. Бәлки үзеңне син саклыйсың. Синең өчен хәтерлисең берәр начар дип тә әйтә алмыйм мин. Күңелне кырганрак комментарий бөтенләй булдымы? Әллә чынлап та минем уйлаганча юктамы ул? Юк, исләмим, анда комментарий язмыйлар, нишләптер, нигә язмыйлардыр? Менә мин шуңа әйтәм бит, син дөрес. Юк, аннан соң бәлки мин чынлап та артык бар дөньямны ачып салмыймдыр ул челтәрләрдә. Чынлап та бик сирәк керергә туры килә. Аның кирәк булган өчен генә керәм чынлап та ул челтәрдә. Чөнки хәзер бөтен тормыш шуңа күчеп бара ни өчендер.
бөтенләй син үзең турында менә мин дип берәр җирдә куймасаң, син онытылып та китергә мөмкинсең. Артист кеше өчен бу бик мөһим. Һәр вакытта да игътибарда булу, күз алдында булу бит инде. Шуның өчен генә эшлим. Бер дә шунда кемнеңдер тормышыннан кызыксынганым өчен кермим Инстаграмнарга. Аннан соң анда кирсәм үртәлеп бетәм. Аннан вакыт үтә, аны бик ачсаң кирип китәсең. Тагын кем нәрсә җамансыз китә дә сез әйтмешле менә шулай әйләндерә башлыйсың. Шуннан соң уянып китеп карыйм, сәгать күп кенә вакыт үткән, минем күпме эшем калган, үртәләм, ачуланып телефонымны алып куеп, йөгерәм эшләремне эшләргә. Менә Төрле шунда хәлләр бар инде. заманыбызның бит аның бик кызыклы ягы бар. Шул әйбер дәртләндереп җибәргәнне үзең дә сизмәдеңме? Димәк, әле миңа карата нидер сөйләүләр бар икән, мин әле бүген бик кирәкле кешемен, кеше күзендәге кешемен икәнне искә төшеп, ай рәхмәт әйтеп, аларга дуа кылып куйсаң да яхшы була дип әйтергә була. Рәхмәтлегенә дора кирәк. Исән сау һәм сәламәт бул, рәхәттә генә яшә. Рәхмәтләрем чиксез диеп, йөрәк сиңа эндәшә. Сөйкелем дип дәшүшең бар, әнием дип әйтүшең бар. Нәдәйди үзелеп сагынып, килүеңне көтүшең бар. Яңа бер яклап карыйбыз, күзәтәбез. Бик кызлар кебек күз тимәсен, Ходай артык күрмәсен, гүзәл фигуралы булып китте диләр. Моның серләрен дә беләсе килә. Аны йылдыз әхирәтләрең, җырчылар арасында да берникадәр инде сүз алып баралар. Менә Дамира бөтенләй икенче яктан, безнең телевизор караучыларыбызның күзе бик тими, яраткан җырчыларын алар менә курчалап торалар дип әйтергә кирәк. Шуңа күрә кыенсынмыйнча әйтеп утырам бу фикерләрне. Ниндидер юллар таптың, суллар таптың бугай. Шуңа күрә кызларыңда синең халәттә буласы килеп, сиңа тартылучылар, синең biz күңелдәшләрең дә барлыкка килде бугай, әйтә алабызмы серләрен азрак кына? Инде мин синең гомумән йөзең ничек кенә фигураларың үзгәргәндә дә мин сине тулы килеш бер вакытта күргәнем булмады. Ләкин мин бүгенге көнне тагын да шибәррәк Дамираны күрәм. Йөз яктысы синдә һәр вакыт син ерак-ераклардан килгәндә дә Дамира урамның теге башыннан килә икән, нәкъ шул җиреннән кояш чыккан кебек. Мин аны артык күрмим. Бу сүзләремне чын-чынында йөзең якты, синең эчтәге нурың йөзеңә чыгып тора һәр вакыт күрешкәндә, әллә кайдан күренә. Ләкин дә барыбер серләрен әйтә алабызмы азрак кына? Ничектер? Шул үзеңне матурлап тотарга тырышу. Рәхмәт, беренчедән Зифа. Бик матур сүзләр менә үземә ишетеп кайтам бүген. Рәхмәт. Бик шатмын. Инде үзгәрдең дигәннән әллә тагы артык бәлки үзгәрмәгәнмендер дә. Ләкин нидән башланып китте? Ну, сез минем ябыккан турында сорап идегез бит. Нигә? Ябык, менә ябыкта бөтенләй үзеңне карамый, ашама. Ябыкта чырышып кына утырсаң, мондый Дамира булып булмыйсың. Син эчтән ничектер нур бөркүең артылып китте кебексең бу вакытта. Ничектер син менә сине төзәйтеп җибәрде кебек. Менә бу яурыннарың икенче төрле булып китте кебек. Элекке Дамира да матур иде, ләкин менә аз гына булса да бәлки кызыксынучылар булыр. Серләрен чыгып җибәрмәсен. Һәр бер хатын-кыз бит матур булырга тырыша. Аннан соң минем җиңгәчә әйтергә ярата инде. 30 яшькә тиклем ул үзеңне карасаң да, карамасаң да матур буласың ди. 30 яшьтән соң карасаң гына матур буласың. 40-тан соң бигрәк тә дип инде. Шуңа күрә бүгенге көндә Аллага шөкер төрле суллар бар. Безнең үзебезне карарга хатын-кызларга мөмкинчелек бар. Әмма ләкин мин нидән башланып китте бу? Минем бик җыр, бик тырыш, искитмәле, уш китмәле туганым бар, Зәмирә Рәҗәпова, ул Казанда яши. Ул инде миңа бер вакыт бер проект тәкъдим итте. Мин инде бу тапшыруда ул проектның реклама булуын теләмим, ләкин сезнең соравыгызга җавап кына әйтәм. Үзебезчә серләшеп утыру вакытында гына. Әйе, ул проект булды, анда нәрсә иде? Анда дөрес туклану һәм анда профессионал диетолог, тренер, ашау буенча тренер әйбит, ничек дип аталам икән дөрес? Тренер по питанию инде русча әйткәндә. Эшли иде ул проектта. Туклану буенча. Шуңа мин аларга кушылып киттем. Һәм бу проект миңа бик ошады. Һәм шушыннан башланды ябыгулар да, аннан соң анда шул тиклем дөрес туклану бирелә. Мин гомер буена үземне дөрес тукланып йөрим дигән кеше, гомумән бөтенләй дөрес ашамыйм икән дигән фикергә килдем. Без ни ашыйбыз, без шул икәнен аңладым.
Шуңа безнең организмыбыз бик катмарлы. Шуңа күрә дөрес туклану бик тә кирәк дигән фикергә килеп, менә шушыннан да күрәмдер нәтиҗәләрен. Һәм инде артык сүз әйтергә булмаса, менә шушының белән туктап калырга. Әмма ләкин теге якта телевизор караучыларыбыз реклама булмаса да, Дамира Сәйтовага мөрәҗәгать итәргә була инде дип шык кына үзләрен күңел дәфтәренә язып куйдылар. Менә шул ук Instagram, шул ук контактта кем тели, алар безнең Instagram битләребез һәрвакыт челтәрендә ачык, кирип сорауларын бирә алалар. Ә инде калган якта менә спорт белән шундый гамәлдә шушы якны гына алга куйгансыңмы? Әллә син инде фитнес-клубларга йөрүчеләр бар, чаңгыларда шуучылар бар. Сезнең гаилә ничек? Белән бик менә Айрат безнең футбол уйный. Ул молодец. Менә асыклана. Ул иртән тора да зарядка эшли. Мин аңа җитә алмыйм. Әмма ләкин безнең театрда дәресләр була, хореографик дәресләр, аларга йөрергә тырышам. Һәм инде безнең эшебез ул үзе бер физзарядка, монда чабабыз, тегендә чабабыз. Фитнеска йөрмим. Бассейнга йөрергә хыялланам. Менә шул биюләргә йөрим театрдагы. Акробатикалар булып ала безнең анда төрле менә шушы. Алай гынамысың әле безнең Дамира Сәйтова авылда әти-әни дигезен саклап Айрат белән елын-ел бөтен утыртып, үзләренең үстергән яшелчәләреннән авыз итеп кенә, матур чәчәкләрен үстереп кенә, аңа сокланып кына яшәүләре, аның табигый халәте, табигатының тагын да нинди матур күркәм икәнен исбат итә. Кайтып йөрисез бит инде. Шулай генә кайтып килдек, күптән түгел генә, тиз генә. Чөнки шул ук дөрес туклануга барып бәйләнә торгандыр инде без күбрәк. Шу бутый саманда Дамира. Утыйм. Тырнаклар бит инде. Бетә. Әле концерт битерәсең, шулай. Бетә. Үзең эшләргә җирдә яратасың, үзең эшләргә. Яратам. Җирнең исен яратам. Менә җирне алып иснәпләр утырам мин кайбер вакыт. Нәрсәләр үстерә икән дип сорасалар Дамира. Ой, артык әллә нәрсә мактан алмыйм инде. Хәзер бит кеше бик әйбәт карыйм бакчаларын. Без инде шул кайтып киткән арада карыйбыз, әмма ләкин Ходай үзе ярдәм итә инде безгә. Менә шушы май башында без кайтабыз, җирне казып, чистартып, тирә-якларны бит инде утыртам да. Суган утыртабыз. Менә үзебез нәрсә ашыйбыз, шуны утыртабыз инде. Аннары әхирәтләр белән ничек синең белән дуслар? Син күңелне бик ачасыңмы? Күңелне бик ачмый торган кешеме дусларга? Алар азмы синдә, күпме? Күп түгел. Чынлап та мин гомумән минем ниндидер тормышта авырлыклар килсә, туганым әйтмешли, бер туганым шулай ди. Син югаласың бер мәл ди. Теге ташбака кебек үзенең панцирь астына кирип китәсең дә, син юк. Кая син дип кайбер вакыт шалтырата. Минем тормышымда нидер авырлыклар, ниндидер проблемалар килеп чыга башласа, чынлап та мин йомылам шикелле. Ачылмыйм артык. Ниндидер аннан соң дусларым да ачылып сөйли торган дусларым күп түгел, ул булса бер-икедер. Шуңа күрә бик ачылып бара торган кеше түгелмен. Менә икегез Сезгә генә әллә нәрсәләр биш сөйләп беттем әле. Бу сер ашу дип аталам әле. Шундый икегездә дә тыныч кына табигатьле, читтән караганда бит бигрәк тә шулай күренә. Үпкәләшүләр еш кына буламы? Гаиләдә ничек бер-берегезне аңлаулар? Менә син әйттең бит инде без дуслашып йөргән вакытта бер-беребезнең холкының кимчелекләрен дә аңлап биткән идек инде бугай дип. Әбәйе, була инде талашып китәбез. Талашып Микән уларның беренче чиратта тавышын чыгара торган. Айрат мин ди инде. Мин Айрат дим бит инде. Нәрсәдән талаш чыга, шундан чыга. Шулай инде ике кешенең дә бер генә кеше әйбәт кенә бер кеше алама була алмый. Ул ниндидер фикерләрнең туры килмәве, кемнеңдер үз фикерен бирергә теләмәвеннән килә бит инде ул талашлар инде. Ләкин минем үземнең шундый бер ягым бар. Менә шушы ниндидер әйтешләр булса, тарткалашлар булса, шуның өчен үземне әрләп тә куям кайбер вакыт, тиз онтам, аның белән яшәр өчен вакыт юк. Менә шуны үпкәләп йөрүгәме, яисә шул фикердәге уйланып йөрергә вакыт юк бит. Балалар берсе, икенчесе монсын эшләргә кирәк, тегесен эшләргә кирәк, Айрат кирәк. Безнең аңа вакыт юк, менә хәзер син шулаймы? Менә шушылай китә дә бара яңадан әйбәт. Вазифалар алгарак чыга. Алгарак чыга. Көн үтеп бара, тизрәк эшләп каласы вазифалар тиргәшеп торып, торган арада вакыт, кирәкле вакыт кына эзелеп төшеп кала. Балаларда бар мәсәләт, Дамира белән Айраттагыча. Күренәме азрагаларда? Бар инде, бар. Менә Айсылу бигрәк тә хәзер безнең фортепиано классында укый бит инде. Ул музыка белән бәйле. Аскар улыбызны карап торам да инде бик җырларга ярата. Һәм шул тиклем тиз эләктереп ала.
менә телевизордан ишетә икән бер көй, ул аны 2 секундтан шуны җырлап та йөри. Шунысы кызыклы, мин аңа бик татар халык җырларын өйрәтеп бармын. Алар садикта күбрәк русча җырлар өйрәнәләр бит инде бит. Шуннан соң мин өйдә репетиция ясый башласам, ишетәм, бөтен сүзләрен белеп, минем арттан шул җырны җырлый. Бер карадым күзләремә дип җырлап йөри бер көнне. Тузы салынган бит җаным. Ай, мин әйтәм, сине бит өйрәтергә кирәк, балакаем, татарча җырларга. Бүгенге көндә икегезне айрым күзаллап булмаганга, тапшыруның ахырында да мин Айратка да сиңа да мөрәҗәгать иткән сүзләремне тудырасым килә. Шушы минутлар эчендә берең җыр тудырып, җырлар туып торса, берең тудырган җырларны икенчең моңлы итеп җырлап торса, гаилә түрләрендә ничек кояш булмас, бер-береңә җанда шундый сөю булса, гаилә түрләрендә ничек бәхет булмас, ничек киләчәкләр сиңа актан тормас. Якты ак киләчәк көннәренә Дамираның үз хыялларына нинди әйтеп калдырыр теләкләре бар икән? Гаиләбез имин булып, балаларыбыз исән сау булып, менә шушлай яраткан эшләребез безнең күңелләребезгә рәхәтлек китереп торсын. Барыбыз да исән сау булыйк, туганнар, дуслар. Әлеге тормыш ничек менә шушылай күңелгә рәхәт биреп торса, алдагысы да шулай булсын. Алла бирсә. Инде әлбәттә ул хыяллар безнең артистларның, сәнгать кешеләренең нәрсә? Алла бирсә, матур-матур җырлар туып торсын, матур-матур рольләр килеп торсын. Халкыбыз безне яратсын, без аларны күрергә дип ашкынып барабыз икән, алар да шулай ук ашкынып безнең концертларыбызга туп-тулы булып килсеннәр. Бик зур рәхмәт, Дамира, вакыт бөлеп килгән өчен. Чын-чынында да саф, рәхәт, шундый ирекле вакыт агымнары була. Менә әле синең белән очрашкан аралык минем өчен шундый вакыт агымы булды. Әйтерсең дә бөтен мәшәкатьләр, борчулар, дөньяның кырыс почмаклары каядыр яшеренеп калган кебек булды. Телевизор караучыларыбыз булган якта да шулай булгандыр дип ышанасы килә. Дамираның җанына, йөрәгенә яңгыраткан җырларына Айрат тудырган киләргә аваздаш җаннар күбрәк булса, тормыш тапшыру башында әйткәнчә күпкә гүзәлрәк тә, матуррак та булыр иде. Күзгә күз карашып, тапшыруның бүгенге чыгарылышы үз эшенә бикләр элә. Киләсе күрешүләргә кадәр. Әмма ләкин, әгәр дә ки сез безнең белән озаккарак калу теләгендә булсагыз, YouTube каналында Зифа Нагаева дип киреп, тапшыруларыбызны һәр даим карый аласыз. Ә инде туган телдә әгәр дә бүген Дамира утырган урында кунакта булу теләге бар икән, социаль челтәрләр аша шәхсән миңа мөрәҗәгать итә аласыз, яки туган телгә бергә булыйк. Күрешкәнгә кадәр.